Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбер темалар турында. Татарстан президенты Рустам Миңнеханов Чоллы мэрі Ноэль Магдиевка кисету ясады. Моның сәбәбе нидә? Машиналар да уза алмый, кешеләр дә үтә алмый, 11-дә 14 йортында яшәүчеләр чоң суга. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 35 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 8 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 30 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22436 очрагы билгеле. Аларның 20182се терелгән, 37се узган тәүлектә. Татарстан президенты Рустам Миңнеханов Чоллы мэрі Ноэль Магдиевка кисету ясады. Моның сәбәбе яшьләр көнен санитар таләпләрне үтәмичә үткәрү. Бу хакта Казан Кремле вәкиле Лилия Галимова хәбәр итте. Искәртеп узабыз, элегрәк масса күләме мәгълүмат чараларында бәйрәмнән басмалар пәйда булган иде. Анда социаль дистанцияны үтәмичә һәм саклану чараларыннан башка меңләгән кешенең җыелуы күренә. Шулай ук шәһәр мэренә шелтәне Чаллының баш санитар табибы Илгизәр Бариев та белдергән иде. Рустам Миңнеханов Ноэль Магдиевка тикшерү нәтиҗәләре һәм әлеге чараны тиешенчә оештырмаучыларны җаваплылыкка тарту турында хәбәр итүне йөкләде. Моннан тыш ул шәһәр һәм район башлыкларын санитар-эпидемиологик таләпләрне үтәмичә масса күләм чараларны үткәрүгә юл куймаска чакырды. Но это не дает повода опускать руки. Замечания, безусловно, справедливые. Наверное, в нашей работе, не наверное, а точно, по организации такого большого массового мероприятия есть недостатки, недочеты. Но мы соответствующим образом на эти замечания реагируем. С учетом определенного опыта будем вносить коррективы. Владимир Путин белән турдан-туры элемтә барышында мөһим темалар каралды. Президент балаларга социаль түләүләр, кайбер товарларга бәяләр арту, бушлай газлаштыру һәм башка мәсьәләләргә аңлатма бирде. Сөйләшүдә Татарстан Республикасында искә алдылар. 6 яшьтән олы балаларга түләүләр быел мәктәпкә бармаса да билгеләнергә тиеш дип билгеләп үтте Владимир Путин. Гражданнарга социаль ярдәм күрсәтүнең башка чараларына килгәндә, президент банкларга картадан акча алу лимитын билгеләнгән законга кул куйды. Несмотря на кредиты, банк с этого момента не имеет права снимать деньги в счет этих кредитов, если у человека остается сумма на жизнь меньше прожиточного минимума. Бәяләр үсеше гражданнар өчен тагын бер дулкынландыргыч тема. Владимир Путин әлеге тенденция бөтен дөнья күләмендә бара дип белдерде. Бәяләр үсешен тоткарлау буенча актив эш алып барылуын да билгеләп үтте. Проблема азык-төлеккә генә түгел, атрак, төзелеш материаллары һәм металлга да кагыла. Связано это с изменением конъюнктуры на многие товары на мировых рынках, в частности на металлы. Вот на мировых рынках резко поднялась цена на металл. Ну, кстати говоря, это продовольствие тоже касается. На сахар на мировых рынках поднялись цены, и наши производители потащили за границу. У нас дефицит возник, и цены пошли наверх. Президент белән сөйләшү барышында Татарстанда искә алынды. Илнең күп кенә төбәкләрендә яшәүчеләр җирле хакимияттән мондый туры элемтәләрне үткәрүләрен сорады. Безнең республика мондый практика булган субъектлар арасында аерылып тора. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Шәһәрдә сәүдә павильоннарын сүтәргә планлаштыралар. Дәүләт сатып алулары сайтында санкцияләнмәгән кибетләрне демонтажлауга тендер урнаштырылган. Аларның күбесе җәмәгать транспорты тукталышларында урнашканы тулырак алдагы материалда. Мне они не мешают, пусть будут. Күпләр шулай дип саный. Тукталышлардагы павильоннар машина йөртүчеләргә, җәмәгать транспорты пассажирларына да, җәяүлеләргә дә уңайлы дип аңлата Чаллылар. Юл кибетләре ачык һәм бөтенләй комачауламый. Рядом, не надо искать. По пути. Да, по пути. И на машине можно, да, остановиться? Ну да. Вы думаете, оставить нужно? Ну, конечно. Сәүдә объектларын демонтажлау идеясын хуплаучылар да аз түгел. Шәһәр халкы моны матурлыкны боза дип билгеләп үтте. Өстәвенә мондый кибетләргә ихтыяҗ юк. Теләсә кайсы микрорайонда берничә супермаркет бар. На остановках мешают, я думаю. Загораживают проезды. Я не уверена в качестве продуктов, которые стоят на остановке. Причем не то, что не уверен, я и знаю. Вот, допустим, не буду говорить, какой, около меня стоит киоск. Все вот так, печенье открыто, так открыто мясо, рыба. Потом это руками складывается. Большинство не нужны.
Потому что вот это вот, они иногда и из-под полы могут торговать, и с фанфуриками, и паленой водкой, и сигаретами какими угодно там. Я думаю, что это лишнее. Стационар булмаган сәүдә объектларын демонтажлау, чыгару һәм саклауга электрон аукционны дәүләт сатып алулары порталында урнаштырдылар. Тендерга гаризалар бирү 2 июльдә тәмамланачак. Контракт суммасы 600 мең сумга якын. Подрядчы 14 сәүдә павильонын шул исәптән үзәк 16 комплекс, базар һәм башка тукталышларны демонтажларга тиеш булачак. Шулар бу карарны нәрсә белән бәйле булуы белән кызыксындылар. Әлеге сорауны без шәһәр хакимиятенә юлладык, әлегә җавап алмадык. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Машиналарда уза алмый, кешеләр дә үтә алмый. 11-14 йортында яшәүчеләр чоң суга гадәттән тыш хәл булган очракта янгын хезмәте дә, ашыгыч ярдәм дә күп фатирлы йортка килеп җитә алмый. Подъезд ишеге домофонга ябыла, ләкин фатирга шалтыратып булмый дип дәгъва белдерә чоллылар. Бу хәлгә Розалия Фахретдинова ачыклык кертте. 12 катлы күп фатирлы 11-14 йортында 2 ишектән керергә була. Ләкин бу җайлы гына түгел, машина белән Тынычлык проспектыннан кереп булмый, юл коймалар белән ябылган. Йортның тагын бер ишеге бар, ләкин аннан керү мөмкинлеге шикләнгән. Ишекне бары тик домофон ачкычы ача гына ала. Фатирга шалтырату функциясе юк дип зарлана шәһәрдәшләр. Был случай, что моему брату было очень плохо, я вызвала скорую, а он не может спуститься и встретить их. Также у нас очень старый дом, много пожилых людей, как на этаже, так и в доме, и они не могут физически пустить людей, да, то есть на кнопку домофона они откроют, а спуститься они не могут. И что это значит? Что они должны просто, умирать от этого? Ишек алды ягыннан подъездга да домофон ачкычы белән генә чыгып була. Моңа йорт буенча җаваплы ханым гаепле дип зарлана биредә яшәүчеләр. Аның белән сөйләшүнең нәтиҗәсе юк. Чоллылар гадәттән тыш хәл килеп чыга калса, ашыгыч хезмәтләр ярдәмгә вакытында килеп өлгермәс дип борчыла. Это старшие по дому решила так. Пожар был у нас в первом подъезде, не могли пожарные подъехать. Там, во-первых, машины стоят на пешеходках, а здесь дорога закрыта. А пожар был с этой стороны, двухкомнатная горела, 7-й этаж. Вы знаете, что жильцы недовольны вашей работой? Не надо убирать ничего здесь. Ремжилстрой идарә компаниясында бикле ишекнең янгынга каршы булырга тиешлеген белдерәләр. Димәк, халык урынлы борчыла дип аңлаттылар. Выход из подъезда является пожарным, он должен быть открыт. Если жителей не устраивает совет многоквартирного дома, у них есть возможность переизбрать. Для этого нужно провести собрание собственников и большинством голосов, более 50%, выбрать другого председателя. Чоллыларга гадәттән тыш хәл булганын көтмәскә, әһәлне үз кулларына алырга һәм йорт буенча җаваплы вазифага яңа кешене сайларга тәкъдим иттеләр. Розалия Фахретдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Чоллы башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы урын басары масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге башлыгы Рената Насеткина хәзер мәдәният идарәсендә бүлекне җитәкли. Ул оештыру масса күләм эшләрне алып барачак. Исегезгә төшерәбез, Чоллы башкарма комитетына ул 2018 елның июлендә килгән иде. Моңа кадәр җирле газеталарның берсендә эшләде. Рената Насеткина 2 ел корреспондент була. 2017 елда баш мөхәррир урын басары булып эшли. 2018 елда ярты ел баш мөхәррир вазифасын башкара. Мәгълүмат сәясәте идарәсендә аның урынына хәзер Татьяна Колесникова били. Ул декрет ялыннан чыкты. Мин сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Госзайм». Ставка 11% годовых. Также выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город 107. 5-9 һәм 1. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9 һәм 1.